Гөлсинә Галимуллина. Ай күлгә сыйынганда. Бакчада алмагачлар шау чәчәктә. Аларның хуш исе ачык тәрәзә аша игә тарала. Шушы илаһи хозурлык күлмәк тегеп утыручы Гөлсәхрәнең җанын тәнен иркәли. Тегү теккәндә аңа әйтерсеңлә канатлар үсә. Кыз күңеленең булай да җирдән күтәрелеп күкләргә ашкан мәле. Иртәгә чыгарылыш кичәсе. Иңнәрдә ак канат. Күңел оча ерак җирләргә дип үзенең җырлап җибәргәнен дә сизми калды. Ефәк күлмәге ак кар бөртеге кебек очып китәр сыман. Ул шундый җиңел. Гөлсәхрә аны сак кына киде дә көзге алдына килеп басты. Билбавын урап куйгач, Зифа буйсыны тагын да сылуланды. Кыз күлмәкнең муен уемнарын, җилкә куелышларын игътибар белән карый-карый, әле уңга, әле сулга бөтерелде. Җиң очына куйган челтәрләре ничек купшыландырып җибәрде. Киемне тегү генә түгел шул, аны бизи дә белергә кирәк. Вак кына бизәк истәүдә киемне үзгәртә дә куя, дип куанды кыз. Ул көзге алдында бөтерелгәндә 10 ел бер класста укыган сыйныфташы Әхсән килеп керде. Егет Гөлсәхрәгә карап тукталып калды. Кыз аны үз итеп килеп җибәрде. Шул чак аларның күз карашы очрашты. Синмисең бу? Әкият кызына охшап калгансың. Чыгарылыш кичәсендә егетләрнең күзе синдә генә булачак. Булай оста итеп үзең генә текмәгәнсеңдер, әниеңдә булышкандыр, диде егет, риясыз күңелдән сыклануын белдереп. Гөлсәхрә Әхсәннең мактауына эштән сөенсә дә тышка чыгармады. Сыйныфташ дуслары Җәүһәр белән Вәлиягә дә теккән күлмәкләрен күрсәтеп, Әхсән алдында үзенең осталыгын дәлилләргә теләде. Әнинең күлмәк тегеп утырырга вакыты юк. Кибеттә эше миннән башка да җитәрлек. Тегүче булырга җыенганымны беләсең ич. Өстемдә матур кием күрсәң, үзем теккәнгә ышанмыйсың. Үзем кистем, үзем тектем, дип тагын бөтерелеп алды. Әхсән күзен тутырып кызга карап торды да, тавышын тантаналы тембрга күчереп: "Гөлсәхрә, 17 яшеңдә шушындый матур күлмәкләр тегә белгәч, киләчәктә Татарстанның танылган модельер дизайнеры булачаксың." Егетнең бу сүзе кызның күңел читлегенә ук кебек атылып керде. Яңа модельләр уйлап табучы. Гөлсәхрә үз алдына җиңел сулап куйды. Аның күңелендә бөреләнгән уй-хыялларын Әхсән бер сүз белән әйтте дә бирде. Ул үзенең күңел халәтен нинди төстәге чәчәк атарга белмәгән гөлгә охшата иде. Чөнки аның рухи дөньясына гади тегүче дигән сүз генә сыешмый. Ул хыялында үзен тагын да зуррак киңлектә күрә. Әйе, аның киләчәген Әхсән дөрес күрә. Гөлсәхрә модельер дизайнер булачак. Мизгел эчендә хыял диңгезенә чумып, үзен зур шәһәрләрдәге ательеларда күрде. Кулында яхшы тукымалар. Гөлсәхрә егетнең йомшак кына итеп эндәшүе кызны хыял биеклегеннән җиргә төшерде. "Әү, Әхсән!" Егет аның янына йомыш белән килгәнен әйтеп, чалбар балагын кыскартып бирүен үтенде. Гөлсәхрә күңеле белән егеткә ярдәм итә алуына сөенеп, балагының үлчәмен алды һәм зур дәрт белән эшкә кереште. Машинасын килтер-килтер китереп, күз ачып йомганчы чалбарны кыскартып та бирде. "Кулың алтын синең, классташ!" Гөлсәхрә үзен мактауына исе китмәгән кыяфәт чыгарып, Әхсәннең уй-планнары белән кызыксынды. Аттестат алгач, кая китәчәген сорады. "Укырга яратканны беләсең, эшкә урнашырга бер кайчан да соң түгел. Башта Ленин бабай укыган университетка имтихан тапшырып карыйм. Аннан соң күз күрер. Әйдә син дә тегүчелек буенча укырга Казанга бар. Бергә юлда йөрүе дә җиңелрәк булыр. Ни дисәң дә безнең Якты күл авылы шәһәрдән ерак бит. Мин синең саклаучы фәрештәң булырмын." Егетләрдән бигрәк тә Әхсән кебек тыйнак егеттән мондый матур сүзне беренче тапкыр ишеткәнгә, Гөлсәхрә комач кебек кызарып чыкты. Әхсән үзе дә уңайсызланды, ахрысы, чалбарын кулына тотып, кат-кат рәхмәт әйтеп чыгып китте. Алар Әхсән, Җәүһәр, Вәлия мәктәпкә бергә бардылар, бергә кайттылар. Гел бер сукмактан атладылар. Гөлсәхрә күз алдына балачакларын, авылның яшел яр дип аталган тавында бергә чана чаңгы шууларын сагынып искә төшерде.
Шаңғыда шуганда Вәлияны берсе дә узалмады. Ул кечкенә генә гәүдәле булса да, аларга караганда көчлерәк. Бер машина утынны бер үзе ярып бетерергә мөмкин. Гөлсәхрә аңа сыкланып карый. Күпме генә Вәлия кебек уңган булырга тырышса да, ул балта белән утын яруны булдыра алмый. Әтисе дә рөхсәт итми. Егетләр ише ул, ике абыең ярсын дип кулыннан балтасын тартып ала. Вәлия белән Җәүһәр аның йөрәк серләрен бүлешә торган дуслары. Әхсән дә бик якын аңа. Чыгарылыш кичәсеннән соң сыйныфташларының күпчелеге авылда калмаячак. Төрлесе төрле якка үз бәхетләрен эзләп китәчәкләр. Гөлсәхрәнең күңел ярында моңсу дулкын чайкалды. Эчке дөньясына тынычлык эзләп, тәрәзә каршына килеп басты һәм карашы белән балачак эзләре калган тауга төбәлде. Кисәк кенә бөтен җанын тәнен моңарчы таныш булмаган ямансу тойгы биләп алды. Гөлсәхрә шул мизгелдә үзенең иртәгә кулына өлгергәнлек аттестаты алачагын, үсмер балачагы белән хушлашканын аңлады. Башындагы уйлары шундый кызу тизлектә йөгерешә, тизрәк дусты Җәүһәр генә килә күрсен. Аның күңел халәтен ул гына аңлый. Капка киләсе ачылган тавыш ишетелүгә тәрәзәдән карады. Җәүһәрнең каршына йөгереп чыкты. Дусты өйләренә кергәч су сорап алды. Йотылып диярлек бер стакан суны эчеп бетерде. Гөлсәхрә аның авыр тормышта, ишле гаиләдә үскәнен белгәнгә артык сорау бирмәде. Аңа дип теккән күлмәген сузды. Җәүһәр кызу-кызу өстендәге халатын салды. Яңа күлмәген кигәч, йөзенә кояш кунган кебек булды. Итәген тотып тыпырдап биеп китте. Дустының шатлык куанышы күзеннән, йөзеннән нур булып балкыды. Күптән яңа күлмәк кигәнем юк иде. Апайдан калган искене миңа тоттыралар. Ипи чиратында этешеп-тертешеп чират торганда алары да йырткаланып бетте, дип көзге каршына килеп басты. Гөлсәхрә, дөресен генә әйт әле, бу күлмәкне үзең тектеңме? Әллә Гөләмдә апамы? Бик оста тегелгән иш бу. Җилкәләр урынында, билем изелеп тора, син генә теккәнгә ышанып бетмим. Гөлсәхрә аңа җавап бирәсе урынга тиз генә үзенә теккән күлмәген киеп каршына килеп басты. Минеке ничек соң дип сорады. Җәүһәр җавап бирергә өлгергәнче Гөләмдә кайтып керде. Очарга әзерләнгән аккышларны хәтерләткән кызларны күреп, кара әле буларны, нинди матурлар. Булдырасың да инде кызым. Тегү эшенә кулың бигрәкләр дә ятып тора. Миннән дә уздырып җибәрәсең диде әнисе. Ул аларның икесенә дә күлмәкләренең итәген тотып әкрен генә әйләнеп күрсәтергә кушты. Бик яхшы. Итәген теккән җеп эзеңдә беленми дип Гөлсәхрәнең битеннән үбеп алды. Теккән күлмәкләрен әнисенең ышатуы кызның күңел дәрьясын тагын да зур эшләргә рухландырды. Иртәгә чыгарылыш кичәгез җанашларым. Кеше гомеренең бер өлеше мәктәптә уку еллары. Менә шул чырыгыз тәмамланды дигән сүз. Балих булдыгыз. Паспортлы гражданнар сез хәзер. Тормыш итәргә яраклы һөнәр сайларга кирәк. Хезмәтне яратсаң, ачта, ялангачта булмыйсың. Гөләмдә сораулы карашын Җәүһәргә төбәде һәм кызның планнарын сорашты. Синең шикелле әйбәт сатучы булам мин, Гөләмдә апа. Әле ярый авыл кибетендә син эшлисең. Башка берәү булса, без ачка үләбез бит. Кызның җавабыннан уңайсызланып китте. Я, алай дип үк әйтмә инде. Җәүһәр эчендәгесен чыгарырга теләгәндәй, дөресе дә шул бит. Бүген әни 11нче баласын тапкан булган. Ипи алып кайтышыма капка төбендә энеләрем елашып утыра. Башта куркып киттем, сәбәбен сорагач, сабыйның үлгәнен әйттеләр. Аркама аскан 14 ипи салган капчыгым куанычымнан төшеп китте. Елап утырганнарына ачуым килеп, бер әрәм тамак кимрәк булыр дип өйгә керсәм, әни белән әтинең дә сымсырләре кыелган. Чыкты ачуым. Әле 10 балагызның тамагын туйдыра алмыйсыз, тагын 11нчесе нәрсәгә? Ипи ташып сыртым тишелә ишинде дип үз-үземне кызганудан елап җибәрдем. 1 метр гәүдәле Җәүһәрне кызганмыйлар, үлгән балаларын жәлләп елыйлар. Кызның ярсудан әйтеп ташлаган сүзләренә артык игътибар итмәскә тырышты Гөләмдә. Җәүһәрнең күңеленә якты юл яратырган җавап бирде. Син бик башлы кыз, яхшы укыйсың, математика фәнен яратасың, шәп сатучы чыгачак синнән сеңлем. Шушы хыялыңны чынга ашырмыйча туктама. Сәүдә төгәл һәм гадел кешеләр эшли торган урын. Нәкъ синең кебек мин дә сатучы булырга хыялланган идем. Әйтергәме, әйтмәскәме дигәндәй, Җәүһәр икеләнеп күзенә карап торды да,
Сатучы булсам, ипи өстенә май ягып, туйганчы ашар идем, диде күзләрен җемелдәтеп. Җәүһәрнең бу сүзе аны гаҗәпләндермәде. Күршедә генә яшәгәнлектән ул аларның тормыш хәлләрен яхшы белә. Әнисе Әсма балалары күп булгач эшкә чыга алмый. Әтиләре Фәрхетдин авыл мәктәбендә математика укыта. Бер әтисе эшләгән акча гына туйганчы ашарлык ризык алырга җитмидер шул. Җәүһәр дәресләрен әзерләп килә дә бер телем ипи биргән классташларына үй эшләрен күчертә. Гөлсәхрә дә математикадан күнегүләрне шиша алмаса, сумкасына кичтән бер телем ипи салып куя иде. Гөләмдә кеше якта чәй өстәле әзерләп кызларны чакырды. Табын янына утыргач, бала вакыттагы яшь-үсмер чактагы кыенлыклар бик тиз онытыла ул. Гөләмдә апа әйткән иде дип искә алырсыз. Ипи чиратында торуларыңны берәр вакыт совет заманындагы тарих итеп сөйләрсең әле. Тормыш гел булай булмас, үзгәрер ул. Гади халыкка да коммунизм таңы атар дип ышанып яшик. Җәүһәр ак ипи өстенә май ягып бер телемне тәмле итеп коры килеш кенә ашап куйды. Конфет кабы баша сеңлем, кыйынсынма, туйганчы аша, бар бит. Чәйеңне суытмыйча эчәле дип Гөләмдә кызны кыстый-кыстый ашатты. Чыгарылыш кичәсендә Әхсән гел Гөлсәхрә янында бетерелде. Бер егетне дә аңа якын китермәде. Үзе әйтмешли саклаучы фәрештәсе. Мәктәп директоры, сугыш ветераны Зөфәр абый Дәүләтшин Якты күл урта мәктәбен гел 5-ле билгеләренә генә тәмамлаган укучыларны сәхнәгә чакырды. Мәктәптә үзләштергән белемегез сезгә тормыш юлында файда китерә торган гыйлем ачкычы булсын, дип кызыл тышлы өлгергәнлек аттестатын иң беренче Әхсәнгә тапшырды. Сине киләчәктә фәнни казанышларга ирешкән галим Әхсән Хәсән улы Гаделшин булырсың дип ышанабыз, диде ул егетнең кулын кысып. 18 егет белән кызга урта белем турында аттестат тапшырганда фронт юлын узган директорның дулкынлануы йөзенә чыкты. Һәр берсеннән алга таба нәрсә белән шөгыльләнергә планлаштыруы белән кызыксынды. Вәлия авыл хуҗалыгы техникумына укырга барачагын әйткәч, аркасыннан сөйде. Зөфәр абый әйткән иде диярсең, киләчәктә безнең колхозның председателе буласы кеше син. Гәүдәң кечкенә генә булса да, эшең тулы тыш синең. Директор яңадан берничә кешенең тормыш юлын билгеләп куйды. Гөлсәхрәгә чират җиткәч, оста тегүче дигән даның таралды. Чын оста гомер буе оста булып яши. Син дә Якты күл авылы данын еракларга тарат. Безнең авылдан да Юдашкин кебек модельер дизайнер чыксын әле. Сыйныфташларының күпчелеге һөнәр училищеларына укырга керергә, шәһәргә барып, завод-фабрикаларга эшкә урнашырга теләүләрен әйттеләр. Совет дәүләте завод-фабрикалары белән көчле, алар сезнең кебек яшьләр исәбенә елдан-ел күтәрелергә тиеш дип Зөфәр абый һәр егет кызның максатын хуплады һәм чыгарылыш кичәсенең тантаналы өлешен мондый сүзләр белән тәмамлады. Сезне олы тормыш юлына озатабыз, уланнар. Яшьлек белән акыл бергә тумый. Тормышта күп ялгышлар хисләргә алданып, акылны югалтудан ясала. Зөфәр абыйның нәкъ шушы җөмләсе Гөлсәхрәнең йөрәк түренә үтеп керде. Ни өчен нәкъ шушы сүз? Ялгышлар ясамыйча да яшәп буладыр ич. Мәктәптән соң бәйрәм Яшел Яр тауы итәгендә дәвам итте. Якты күл буенда учак яктылар. Монда берсе икенчесенең нәрсә сөйләгәнен ишетми дә кебек. Гөлсәхрә янәшәсендә басып торган Әхсәннең тән җылысын тоя. Егет аның бармакларын тотты. Гөлсәхрә дә аныкын кысып куйды. Әхсән моны үзенчә аңлады булса кирәк. Кызны Вәлия белән Җәүһәрдән айырып ипләп кенә үзе белән алып китте. Алар Яшел Яр тауы итәге буйлап әкрен генә атладылар. Алсуланып иртәнге җәйге таң сызылды. Күңелеңнән генә теләк телә, диде Әхсән. Гөлсәхрә күзен йомды. Ул үзен зур ательеда күрә. Өстендә кыйммәтле күлмәк, янында төрле яшьтәге хатын-кызлар. Алар аның клиентлары. Кыз хыял диңгезендә йөзә. Әхсән аның бәрхет кебек йомшак чәченнән сыйпый-сыйпый ирененә тидерде. Кызның тәне буйлап татлы дулкын йөгерде. Әхсән аны кайнар кочагында иркәләп, Гөлсәхрә, мин сине бик күптәннән тууга ярата башладым. Шуның өчен иренеңнең тәмен дә мин генә татырга тиеш. Моңа минем хакым бар, дип пышылдады.
Кыз сискәнеп китте. Күзен мөлдерәтеп Әхсәнгә карады. Аның каршында уртача буйлы, киң җилкәле җиткән егет басып тора. Кичә генә чалбар балагын кыскартып биргән Әхсәнгә ул бары тик классташы, дусты итеп кенә карарга күнеккән. Ә ул өлгергән егет икән бит. Кызлар назларга да, хәтта иреннән үбешергә дә өйрәнгән. Егет аның күңел кылының кайсы нотада тирбәлгәнен дә үтәли күрә кебек. Аның күңеле аша узган уйларны кайтаваз кебек Әхсән дә кабатлый. Без инде зурлар, Гөлсәхрә. Балачак эзләребез Яшел Яр тауында калды. Шушы тауда чана шуып, күлдә су кыйынып үстек. Безнең очрашу урыныбызда Яшел Яр итәгендә, якты күл буенда булыр. Авылга кайткач, сине шушы урында көтәрмен. Ә иртәгәсе көннән безне яңа тормыш юлы көтә, дип Әхсән Гөлсәхрәнең ике кулыннан тотып күзенә карады. Әхсән, дип пышылдады кыз. Ярату ничек була? Сине, Җәүһәрне, Вәлияне тугры дусларым булганыгыз өчен яратам һәм ышанам. Егет кызга бик мөһим тема аңлаткандай, яшьлекнең беренче мәхәббәте була. Син минем беренче мәхәббәтем. Ни өчен мин? Җәүһәр яки Вәлия түгел, алар да бик матур кызлар. Гөлсәхрә, зинһар, беренче театр спектаклендәге биби булма инде. Син алай кырт кисеп куйма. Мин бары тик егетләрне яратуның ничек булганын аңларга гына телим. Зөфәр абый да яшьлек белән акыл бергә тумый диде иш. Ялгышлар ясамыйча яшәргә өйрәнәсем килә. Шуның өчен сорыйм. Чөнки син иң якын дустым. Вәлия белән Җәүһәргә дусларым дип, ә сиңа күңел җылым белән яратып карыйм. Мин сиңа гашыйк. Аңлыйсыңмы шуны? Алар тау итәге буйлап авылга кайтып җитте. Капка төбендә туктагач, Гөлсәхрә ярату белән мәхәббәтнең нинди хис икәнен аңлагач, җавап бирермен Әхсән. Якты күл буенда көтәм. Икенче көнне Гөлсәхрәнең Кама шәһәрендә яшәүче ике абыйсы Финат белән Рифнур гаиләләре белән Сабантуйга кайттылар. Нефть чыга торган бай якларга аларны әтисенең завод директоры булып эшләүче энесе Тимерхан тартты. Абыйларының яшь аралары 1 ел гына, икесе дә 17 май көнне туган. Алар мәктәпкә дә икесе 1 елны барды. Финат 8 яшен тутырып укырга кергән елны Рифнур да абыйсыннан калмады, мәктәпкә ияреп барды. Укытучылар укып карасын, булдыра алмаса китер дигәннәр. Шушы сүзне ишеткән малай киресенчә үҗәтләнеп укыган. Рифнурга 10 яшь тулгач, әнисе Гөлсәхрәне алып кайта. Ул укырга кергән елны абыйлары мәктәп тәмамлады. Сеңелләре өчен алар һәр вакыт зур кешеләр булып калды. Финат белән Рифнур якты күл авылының иң матур кызлары Гайша белән Нуриягә өйләнеп, туйларында бергә ясадылар. Исен китер. Туган апалары икесе 1 көнне ир бала тудырды. Бәбине күрергә әти-әнисе белән Гөлсәхрә дә Камага барган иде. Бер тапкыр да авылдан чыкмаган яшь үсмер кыз бала өчен шәһәр урамнарының ычы-кырые юктыр кебек тоелды. Абыйлары белән зур-зур кибетләрдә йөргәндә, үзен башка дөньяга килеп эләккәндәй хис итте. Ул чактагы кичерешләрнең тәэсире Гөлсәхрә күңелендә һаман да яши әле. Абыйлары белән бәйле истәлекләрне күңел иләге аша уздырып тегү-тегеп утырганда, аның бүлмәсенә Рифнур абыйсы керде дә гаҗәпләнеп туктап калды. Тегү цехы ачтыңмы әллә, сеңлем? Нинди күлмәкләр бу? Кемнәргә тегәсең буларны? Дип сорау арты сорау яудырды. Әнинең кечерәйгән күлмәкләреннән үземә тегәм. Буларын дустым Җәүһәр китерде. Шәһәргә укырга китәсебез бар, шуңа әзерләнәбез. Рифнур күзен тутырып сеңлесенә карады. Нишләп алай итеп карыйсың, абый? Ялгыш сүз әйттемме әллә? Кай арада булай тиз үстең соң әле син? Танырлык түгел үзеңне, җиткән кыз булгансың. Шәһәргә китәм дисең. Кая юл тотасың? Казанга китәм. Миңа тегүче модельерлар әзерли торган училищега укырга керергә кирәк. Ни өчен Казан, ә Кама түгел? Укырга да керерсең, эшкә дә урнашырсың. Казанга йөрү кыен булыр сиңа, сеңлем. Бигрәк ерак ич, юлы артык урау. Дип санап күрсәткәч, Гөлсәхрә уйга калды. Кичке аш табынына утыргач, сүз Гөлсәхрәне укырга кая җибәрү турында барды. Кама бик зур шәһәр. Адашып калмаммы, диде кыз көлемсерәп. Казанда адашмыйсыңмы? Ул Камадан 2 тапкыр зуррак, дигәч Гөлсәхрә уйга калды. Казанда синең бер кемең юк,
Камыда без бар, диде Рифнур. Аның сүзен Финат белән туган апалары да хуплады. Абыйлары янында булгач, әти-әнисенә дә тынычрак буласын уйлап, Гөлсәхрә ризалашты. Туганнары авылда 10 көн кунак булган арада ул башлаган тегү эшләрен төгәлләде. Сабан туй алдыннан эше бигрәк тә күп булды. Көннең күп вакыты тегү машинасы янында узды. Әнисе алып кайткан алсу материалдан үзенә һәм Җәүһәр белән Вәлиягә яңа күлмәк текте. Эш дус сабан туйга пардан киенеп чыкты. Әхсән аларны авыл башында көтеп алды һәм яннарыннан китмәде. Мәйдан уртасындагы уеннарда катнаштылар. Шүлмәкне беренче булып Әхсән ватты. Аннан соң Вәли яшел пәрәмә китерде. Гөлсәхрә белән Җәүһәр 2 тапкыр ватарга тырышып караса да, таякны шүлмәккә туры китерә алмадылар. Киянтәгә сулы чиләк асып йөгерү ярышында Гөлсәхрә белән Җәүһәрне узучы булмады. Әхсән белән Вәлия аларга көч биреп торды. Сабан туй мәйданыннан халык таралышы беткәч тә, алар кайтып китәргә ашыкмады. Әхсәннең Гөлсәхрә янында үзен табигый тотмавын Вәлия белән Җәүһәр дә сизде. Егет кызның әле иңнәреннән кычып ала, я кулын тота, я булмаса онытылып күзенә карап тора. Алар арасында сәнгатьле итеп шигырь сөйләү остасы Җәүһәр Әхсәнгә таба кулын сузып, «Сөю илаһи көч, 1 минутлык сөю хисеннән иң гали акыл ияләре дә акылыннан шашкан, исергән» дип язган шагыйрь Илдар Юзеев. Кызлар көлеп җибәрде. Әхсәннең киресенчә йөзенә җитдилек кунды. «Мәхәббәттән көләргә кирәкми, иртәме соңмы ул сезгә дә киләчәк», диде. Җәүһәр аңа каршы, «Мәхәббәтне үлчәр өчен үлчәүләр юк. Кем үлчәгән яшерен сөю газапларын» дип Гөлшат Зәйнәшева да үз йөрәге аша кичермичә генә язмагандыр. «Минем дә сөйгән егетем бар, тик ул аны үзе белми». «Миңа да бер егет ошый, ул да үзе белми», диде Вәлия. «Мәхәббәт турында шигырьләр сөйләле». Җәүһәр ялындырып тормады. Кулларын дулкынландырып, силки-силки, хисле тавыш белән, «Күз яшеңнең саф һәм ачысы йөрәгеңне уеп төшмәсә, сөюмени бәхет каршына канатланып күңел очмаса». Бу тәлгәш Саҗидә Сөләйманованың күңел бакчасыннан үзелеп төшкән. Җәүһәр сөйләгәндә Әхсән карашы белән зәңгәр күк йөзен айкады, онытылып тыңлап торды. Кызлар аннан ниндидер мәгънәле сүз көтеп тынып калды. Кайсы әсәрендә икәнен төгәл генә әйтә алмыйм, драматург Шәриф Хөсәйновның йөрәгендә мәхәббәт янган, алдында максаты булган кеше генә мөгъҗизалар тудырырга сәләтле дигән сүзе белән килешәм. Янәшәсендә сөйгәне булганда гына ир кеше зур уңышларга ирешә аладыр дип уйлыйм. Мәктәптә мине ни өчен яхшы билгеләренә генә укыды дип уйлыйсыз? Гөлсәхрәнең игътибарын яулар өчен. Мәхәббәт җиленең исен тоеп карамаган самими кыз бала күзен Әхсәнгә төбәде. Нигә бу сүзеңне элегрәк әйтмәдең? Синең күңелеңдәге уйларны мин ничек белергә тиеш ди? Мәхәббәт белән яратканыңны белмәдем. Гафу ит. Шул чак күк гөмбәзенең бияләй кадәр генә бер читен кара булыт каплады. Яшьләр басып торган мәйданда яңгыр җиле уйнаклады. Җәүһәрнең «Мәхәббәтнең кадерен белмисең шул, үз сөюең җилдәй очмаса» Илдар Юзеев сүзләре дигән сүзе Гөлсәхрәнең күңел хисен уятып җибәрде. «Әхсән», диде ул, аның кулыннан тотып, «синең әле галим буласың, зур казанышларың белән дөньяга таныласың бар. Шәриф Хөсәйнов әйткәнчә, йөрәгеңдә янган мәхәббәт сиңа зур мөгъҗизалар тудырырга илһам бирүче көч булыр. Үз вакыты җиткәч, без синең белән якты күл буенда очрашырбыз. Камыда укыганда минем хисләрем дә өлгерер, күңелебез тизрәк аңлашыр». Үзе җылы, үзе йомшак яңгыр сибәли башлады. Вәлия белән Җәүһәр кайту ягына таба атлады. Әхсән Гөлсәхрәнең кулыннан тотып, «Сине яратканымны онытма, хат язышырбыз», диде. Яшьлек кайнарлыгы белән аларга җәйге яңгыр да сизелмәде. Икенче көнне иртүк Кама ягына китүче поезд Яктыкүл авылының хөрмәтле кешеләре Гөләмдә белән Нәҗипнең 3 баласын, киленнәре белән оныкларын утыртып алып китте. Гөлсәхрәнең абыйлары 2 гаилә бергә заводның 3 бүлмәле фатирында яши. Финат абыйсы сеңлесе алдында аклангандай,
Рифнур белән икебез дә фатирга чиратта торабыз. Быел булыр дип көтәбез. Син, сеңлем, һич уңайсызланма, зал ягы синеке, диде. Икенче көнне Гөлсәхрә йокыдан торганчы абыйлары эшкә киткән иде. Теге училищесына документын тапшырырга ничек барасы икән дип уйлап торганда, автобус белән бездән 10 минут тирәсе генә, ерак түгел. Анда бару өчен генә абыйларыңны борчып тормыйбыз, алар эш кешеләре, үзем алып барам, диде Гайша апасы. Балалар белән өйдә Нурия апасы калды. Туган апаларының аның өчен барысын да планлаштырып куйганнарына сөенү хисеннән Гөлсәхрәнең күңеле күтәрелеп китте. Училищега документ тапшырырга килгән егет-кызлар арасына Гөлсәхрә дә чиратка басты. Документын кабул итүче хатын-кыз ни өчен тегүче һөнәрен сайладың дип сорады. Тегәргә яраткан өчен, диде Гөлсәхрә. Кызның җавабы ошады ахрысы. Вот молодец, тегә дә беләсең мәллә. Өстемдә үзем теккән күлмәк. Менә безгә нәкъ синең кебек кулыннан эш килә торган кызлар кирәк дигәч, аның янында чиратта торучылар: "Тегә белмәгән кешене укырга алмыйсыз мәллә?" дип сорашып калдылар. Җәяүлеләр сукмагыннан кайтканда Гайша апасы шәһәр белән таныштырды. Училищега таба йөри торган автобусларның уң яктагы һәм сул яктагы тукталышларын күрсәтте. "Бер ел уза да китә ул, сеңлем, менә күрерсең. Чөнки көн сайын яңа тема өйрәнәсең, шуның белән вакыт узганы сизелми. Тагын шул ягы да бар. Син инде тегүче, миңа да бер күлмәк тегәрсең әле", диде. Гөлсәхрә көлемсерәп куйгач, сәбәбен сорады. "Сиңа ошый торган итеп булдыра алырмынмы икән дип куркып калдым." Аның Гайша апасы сары чәчле, нәфис гәүдәле, чибәр хатын. Киемнең модасын белеп сайлый, төсен төскә китереп кия. Бала табу да аның гәүдә нәфислеген бозмады. Чит кеше аны кияүдәге хатын дип уйлый да алмый. Эш урыны да әйбәт, бухгалтер. Фина табыйсы белән икесе пар килгәннәр дип Гөлсәхрә үзенең күңел диңгезендә йөзеп алды. Гайша апасы белән юл өстендәге тукымалар дип язылган кибеткә керделәр. "Укырга киеп барырга үзеңә яңа күлмәк тегәрсең. Кайсын сайлыйбыз?" диде апасы. "Башта сезгә алыйк, аннары миңа." Апасы үзенә ошаганны үлчәтеп алды. Гөлсәхрәнең беренче тапкыр зур кибеттә тукыма сайлауы булганга югалып калды. Күз алдында төсләр биеште. Гайша аңа куе яшел төстәге йон тукыма күрсәтте. Гөлсәхрә үзен шушы тукымадан тегелгән күлмәктән күз алдына китерде. Куе яшел төсне ак яка белән бизәсәм, билбавын калынрак итеп куйсам, килешле генә күлмәк чыгачак. Ничә метр алырга кирәклеген әйтеп бирүгә, Гайша үлчәтеп тә алды. Гөлсәхрә апасына рәхмәтен әйтте дә: "Күлмәк фасоныңны үзем сызып күрсәтермен. Әгәр ошатсаң, башта сиңа тегәм", диде. Авылдан читкә чыгып йөрергә ияләшмәгәнгәме, Гөлсәхрәнең йөрәген сагыну хисе гел талкып тора. 15 көн вакыты имтиханнар тапшырып узды. Чәчәкле җәйнең, җиләк-җимеш өлгергән айларның шәһәрдә узуына уфтанды ул. Карлыган белән кура җиләген җыярга әнисе бер үзе ничек өлгерер дигән уйлар борчыды. Якты күл белән Кама арасы ерак шул. Үзен генә кайтып китә торган юл түгел. Абыйлары иртән эшкә китәләр дә кич кенә кайталар. Гөлсәхрәнең вакыты энекәшләре Йосыф белән Галинурны карап уза. Сабыйларны ашатып, юешләнгән ыштаннарын юып, ярты көне сизелми дә үтеп китә. Вәлиягә, Җәүһәргә, Әхсәнгә язган хатлары да җибәрелмәгән килеш ятты. Почтага барып үзе салыр иде, кайсы якта икәнен белми. Әле ярый аларны Рифнур абыйсы күреп алып, туган якка озатты. Гөлсәхрәдән хат килгәч, сөенгәннәрдер инде, үзләре дә аңа тизрәк җавап язсыннар иде. Август айында Йосыф белән Галинурны балалар бакчасына йөртә башладылар. Туган апалары декрет ялыннан эшкә чыкты. Гөлсәхрә өйдә көне буе бер үзе тегү тегә. Укырга яңа күлмәктән барачак. Гайша апасы да бүген эшкә ул теккән күлмәкне киеп китте. Нуриясе дә кызыкты. Килендәшенә карап торды да, Гөлсәхрәгә "Миңа да тегәрсең" дигәнне аңлатып күзен кысты. "Әлбәттә тегәм, туган апам. Тукыма кибетендә ниндиләре генә юк. Үзең сатучы ич, җаның теләгәнне сайлап алырсың." Нурия апасы да гүзәл хатын-кыз. Озын тылымын үреп, башына чырнап куйгач, кинолардагы солтан хатыннарына охшап кала. Үзе затлы, үзе зауыклы диләр Нурия кебекләргә. Гөлсәхрәнең дә туган апалары кебек затлы итеп киенеп йөрисе килә. Туганнары белән бер йортта яшәп, үзе дә тормыш итәргә өйрәнә. Ул да хатын-кыз бит. Гаилә корасы, балалар үстерәсе бар. 1 сентябрьдән Гөлсәхрә укырга йөри башлады.
Атнадан артык укыганнан соң, аларны группалары белән колхозга бәрәңге чүпләргә җибәрделәр. Автобус иртән алып бара, кич алып кайта. Шәһәрдә үскән егет-кызлар эшкә атлыгып тормый. Я куллары сызлый, я аяклары авырта, я билләре ычкына дип зарланалар. Гөлсәхрәнең авылда эшләп үскәнгә кулы кулга йыкмый. Группа мастеры Амур Гаянович аның янына килеп, чиләгенә 1-2 бәрәңге алып салды да, "Исемең ничек?" дип сорады. Гөлсәхрә Зарипова булам. Кайсы яктан? Якты күл авылыннан. Амур кызга шундый итеп карады, Гөлсәхрә аның утлы күмер кебек янып торган күз карашыннан куырылып китте. Мастердан читкәрәк китеп шүпли башлады. Чиләк арты чиләк тула торды. Гөлсәхрә белән әллә нәрсә булды, үзе дә аңламый. Аның мондый шибәр ир-егетне Һинд киносында гына күргәне бар иде. Ул аңа яраткан артисты Риши Капурны хәтерләтте. Сәхрәләрдә ялгыз йөргән чакта мин яратам чәчәк исләрен. Гөлсәхрә башын күтәрде. Аның янында Амур җырлап тора. Кызның тамагына тиер утырды. Дулкынланудан шуны йотып җибәрә алмыйча азапланды. Бигрәкләр дә уңган кыз син, Сәхрә гөле, диде ул ап-пак тигез тешләрен җемелдәтеп. Гөлсәхрә аның сүзенә игътибар итмәгәндәй бәрәңге чүпләвен дәвам итте. Үзе янәшәсендәге кызга сүз каткан булды, исемен сорады. Сәгыйдә белән шулай танышып киттеләр. Кыз үзенең Киров өлкәсеннән икәнен әйтте. Нефт чыга торган як дип Камага бәхет эзләп килдем. Тапсам иде шул бәхетне, кулымнан ычкындырмас идем. Сәгыйдәнең бу сүзе музыка уен коралының көчле аккорды кебек яңгырап чыкты. Гөлсәхрә карашы белән аңа башыннан аягына кадәр күз төшереп алды. Ул озын буйлы, зифа гәүдәле, коңгырт чәчле, сөйкемле кыз. Аның йөзеннән мәрхәмәтлелек нуры бөркелә кебек. Мастер егет, нәрсә дип бәйләнде сиңа дип пышылдады. Гөлсәхрә Сәгыйдәгә нәрсә дип җавап бирергә белмәгәч, "Белмим дә, мин аның сүзенә бөтенләй игътибар итмәдем" диде. "Син бик чибәр кыз, егетләр күзе синең кебеккә тиз төшә. Амур да артык чибәр егет, андыйлар куркыныч. Урамда барганда бар кызларның күзе синең егетеңдә генә булачак. Миңа чибәр егет кирәк түгел, тормыш итә торган ышанычлы кеше кирәк." "Амур өйләнмәгән кешеме? Үзе чибәр булгач сайлана инде. Голливуд гүзәл эзли. Училищеда мастер, ательеда кем булып тырышлый. Вак-төяк кенә кеше түгел икәнен кызлардан ишеттем." Сәгыйдә белән анысын-монысын сөйләшеп, эш сәгате тиз узды. Автобуста кайтканда Амурның карашы Гөлсәхрәнең өстенә кайнар су сипкән кебек яндырып алды. Бер атна бәрәңге алырга бардылар. Амурның Гөлсәхрә тирәсендә бөтерелүен группадашлары барысы да сизеп күреп торды. Кыз аның карашыннан уялып, озын кирфекләрен аска төшереп йөрде. Тик аннан качып кытылып та булмый. Кайдан гына килеп чыкты соң бу Капур? Гөлсәхрәнең йөрәге читлек эчендәге кыш кебек бәргәләнде. "Сәхрә гөле, бу кадәр каты эшләмә" дип эндәшеп китә дә, "Мин яратам чәчәк исләрен" дип җырлап җибәрә. Гөлсәхрә шул чак "Мин саф йөрәкләрне яратам" дип җырны дәвам итүдән үзен чак тыеп кала. Уку башлангач, Амур Гаянович кызга игътибарын тагын да арттырды. 23 октябрь Гөлсәхрәнең туган көнендә Амур аңа группадашлары алдында 18 роза чәчәге бүләк иткәч, бөтенләй каушап калды. Рәхмәт әйтергә кирәк икәнен белә, тик авызыннан сүзе чыкмый. Куе кирфекләре арасыннан уялып кына Амурга карады. Егетнең зур кара күзләре, бөтен йөзе елмая. Шушы мизгелдә ике яшь йөрәк арасында мәхәббәт күпере тоташканын сүзсез дә аңлаштылар. Гөлсәхрәнең йөрәге мәхәббәт, менә син нинди икән дип канатланып типте. Тик Гөлсәхрә читлек эчендәге мәхәббәт кышын тиз генә Амурга тоттырырга ашыкмады. Укытучысы Зөфәр абыйның "Яшьлек белән акыл бергә тумый, ялгыша күрмәгез" дигән сүзе кылт итеп исенә төште. Кем ул Амур? Ул аның бары тик мастер икәнен генә белә. Ялгышмыйча яшәргә кирәк. Әхсән белән очрашкач, нәрсә дип җавап бирер? Гөлсәхрә бар тырышлыгын укуга бирде. Тегү эшенең методикасын өйрәнде, технология серләрен үзләштерде. Уку чорында ук ательега өйрәнчек булып эшкә урнашты. Дәресләрдән соң остазы Зоя Николаевна кул астында тышкы өс киемнәре тегәргә өйрәнә башлады. Амур да училищедагы эш сәгате төгәлләнгәч, хезмәт вазифасын ательеда дәвам итә. Сәгыйдә әйтмешли, ул монда да зур кеше, мастер. Тегүчеләрне сыйфатлы итеп эшләргә өйрәтә.
Яңа ел алдыннан Гөлсәхрә өйдә кисеп алып килгән күлмәген тегеп утырганда, цехка Амур килеп керде. Хатын кызларның кара, зәңгәр, көрән һәм башка төстәге күз уклары аңа төбәлде. Сәгыйдәнең бәрәңге басуында әйткән сүзе кылт итеп искә төште. Тик Амур берсенә дә игътибар итмәде. Туры Гөлсәхрә янына килде. Нихәл, Сәхрә кызы, миннән тагын күпме вакыт качарга уйлыйсың? Әле озак көтәсең бармы? Мондый сүз ишетермен дип башына да китереп карамаганга, гаепле кеше сыман кулы дерелдәп куйды. Минем сездән качканым юк дигән сүзнең тел очыннан ычкынып киткәнен үзе дә сизми калды. Егет кесәсеннән 2 билет чыгарып өстәлгә куйды һәм аны кинога чакырды. Кызның җавабын да көтеп тормыйча, серле карашын сирпеп китеп барды. Гөлсәхрә 2 ут арасында калды. Аның уйларга 3 сәгать вакыты бар. Теге башлаган күлмәгенең җилкәсен утыртканчы сәгать теле 6 өстенә якынлашты. 7дә кино башлана. «А зори здесь тихие» фильмын зур экраннан карыйсы килү теләге Гөлсәхрәнең күптәнге хыялы. Үзе дә сизмәстән сикереп торды да ательедан чыгып китте. Автобус белән 20 минутлык юл дип уйлап барганда, култыгыннан Амур тотып алды. Ателье каршындагы ак Жигули машинасының алгы ишеген ачты. 10 минутта узмады, алар кинотеатр каршында иде. Амур кызны кафега чакырды. «Ашап алыйк, икебез дә эштән чыккан кешеләр», дип, алар кинотеатр залының өске катына күтәрелделәр. Гөлсәхрәнең игътибарын монда үсә торган ят гөлләр һәм ап-пак искәтер ябылган өстәлләр җәлеп итте. Ул моңарчы кинолардан гына күреп белгән кафе шушы була икән. Шәһәр кешеләренең өйләрендә ашарга әзерләп тормыйча, кафега гына барып ашауларын һич күз алдына китерә алмый. Менә бит үзе дә абыйларына кайтып тормады, эштән соң кафега керде. Гөлсәхрә үз-үзен күпме генә тыныч тотарга тырышса да, ничектер күңеле үз урынына утырмый. Ашыйсы килгәне дә онытылды, каршында кино артисты утырасыман. Гөлсәхрә керфек астыннан гына Амурны күзәтте. Аның күпертеп таралган чым кара чәче, сызылып киткән кара кашы, тулышып торган ирене кайсы гына кызны әсир итмәде икән. Гөлсәхрә үз уйлары кычагында алдындагы ризыкны кыяр-кыймас кына ашады. Амурның йөзе җитди, кафега кереп утырганнан бирле артык бер сүз дәшмәде. Ашарга китергән официантка рәхмәт әйтте һәм Гөлсәхрәгә «Ашың тәмле булсын, Сәхрә геле» дип елмаеп кына куйды. Кинотеатр залына кергәндә, Амур каршына сары чәчен иңнәренә тараткан чибәр кыз елмаеп килде. Егет Гөлсәхрәне култыклап алды. Сары чәчнең авызы турсайды, күзе зур булып ачылды. Элек йөргән кызы булгандыр дип тынычландырды үзен Гөлсәхрә. Амур янәшәсендә үзен принцесса кебек хис итте. Йомшак урындыкларга кереп утыргач та, Амур кызны үзенә якынрак китерде. Костюмыннан тәмле одеколон исе килә. Исенә кадәр тәмле дигән уй күңел ярларыннан тулышып узды. Фильмның яртысын карагач, егет аның кулыннан тотты. «Ашыймы? Яратып карыйсыңмы?» дип пышылдады. Кыз, «Яттан беләм, авыл клубында әллә ничә тапкыр карадым» дигәч, егет урыныннан торды. Гөлсәхрәне җитәкләп залдан алып чыгып китте. Амур аны шәһәрнең ял паркына алып барды. Машинасының ишеген ачып, кулыннан тотып төшерде. Кулын җибәрмичә ирененә тидерде. Егетнең ирен кайнарлыгы кызның чәч бөртегеннән алып, аяк бармагына кадәр яндырып алгандай тәэсир итте. Амур аның күзенә карады һәм «Мин сине яратам, Гөлсәхрә» диде. «Синең яраткан кызларың меңдер инде. Меңнәр арасында син берәү генә, Сәхрә гөле». Амур йомшак кына итеп аны кочагына алды, чәченнән сыйпады. Нинди йомшак, бәрхет кебек. Бармакларын битенә тидерде. «Син әкият кызлары кебек соклангыч матур кыз. Үзең бик уңган да, булдыклы да, тыйнак та. Миңа син кирәк, башка бер кемдә түгел» дип Гөлсәхрәне кулына күтәрде. «Гүзәлем минем». Амур әкрен генә кызның битен дә, чәчен дә, күзен дә, иренен тидереп үбеп чыкты. Аннары кайнар сулышы белән ирененә сарышты. Бу мизгелдә Гөлсәхрә тел белән әйтеп аңлатып булмый торган биеклеккә күтәрелде. Амурның киң җилкәләре арасындагы җылы кочагында ул нәни кышчык кебек иркәләнде. Мәхәббәт исереклегеннән дә ләззәтлерәк хис юктыр бу дөньяда. Күңел оча, аяклар җиргә тими. Аллаһ безгә ярату сәләте биргән. Шунсыз мөгаен яшәүнең һич яме булмас иде. Шын мәхәббәтне яшереп булмый сөеклем.
Амурның бу сүзләре арасыннан күз алдына Әхсән килеп басты. Ул да чын мәхәббәтне яшереп булмый дигән иде. Менә бит үз вакыты җиткәч, Гөлсәхрәнең дә мәхәббәт ишеге ачылды. Күңелендә бөреләнгән мәхәббәт гөлен Амур иркәләп уятты. Гөлсәхрә һәр көн иртән йокыдан тизрәк Амурны күрәсе килеп уянды. Йөрәге Амур дип типте. Яшьлекнең үз мәхәббәте булган кебек, һәр мәхәббәтнең юаныч таба торган үз җыры бар. Амур ательеда «Сәхрәләрдә ялгыз йөргән чакта, мин яратам чәчәк исләрен» дип җырлап йөри башлагач, аның көе Гөлсәхрәгә дә күчте. Абыйларына кайткач та авыз эченнән гел «Мин саф йөрәкләрне яратам» дип көйләп йөрүен алар тиз абайлап алды. «Сеңлем», диде Рифнур, «соңгы вакытларда җырлап кына йөрисең. Кыда-кыдагый кайсы районнан булачак дип сорыйсы килә башлады синнән». Кисәк бирелгән сораудан Гөлсәхрәнең аяк буыннары дерелдәп куйды. Караклыкта тотылган кеше кебек сүзен әйтә алмыйча торды. Ялганларга да теле әйләнмәде. Кама шәһәрендә туып үскән егет белән таныштым дигән җавап ишеткәч, Финат абыйсы белән туган апаларының сораулы карашыннан качып кытыла алмады, Амур турында сөйләп бирде. Синең сөйләвеңә караганда, начар егеткә охшамаган, үз тырышлыгы белән күтәрелгән, 18 яшьлек кызга гашыйк булуы гына... Нишләп алай дип әйтәсең, Финат абый? Үзе яшендәге кызлар яхшырак булмас идеме дим? Тормыш көтәргә өйрәнгәнрәк дип әйтергә телим. Гөлсәхрәнең күңеле төшеп китте, тик абыйсына үз җавабын да бирәсе килде. Синең сеңлең өчен тормыш итә белә торган егет янәшәсендә начар булырмы? Финат аның сүзеннән көлеп җибәрде. Егетең белән таныштырырсың әле. Аны бездә күрергә тиеш, әти-әнигә синең өчен җавап бирәсе бар. Гөлсәхрә абыйсына каршы әле кияүгә чыгарга тәкъдим ясамады. Бүген Амур миңа гашыйк, иртәгә миннән дә матурны очратырга мөмкин. Шуның өчен алдан борчылышмагыз. Кызык җавап. Синең ул Амур дигәнең Дон Жуан түгелдер ич. Юлында очраган һәр шибәргә гашыйк була торган. Бу сеңлем шәһәр җире. Белер-белмәс теләсә кем белән бәйләнә күрмә. Мәхәббәтнең тылсымлы көче Гөлсәхрәнең нәфис күңеленә көннән-көн ныграк уралды. Аның күзе Амурны гына күрде. Абыйларының киңәше дә тиз онытылды. Ул үзен җир йөзендә шушы егеттән дә яхшырак кеше юклыгына инандырды. Аның һич нинди кимчелеген күрергә теләмәде. 18 яшь яшьлекнең иң биек ноктасы. Мәхәббәтнең башны югалтып гашыйк була торган иң кайнар чыры. Яшь гомернең 18нче баскычыннан караганда, бар дөнья алсу томанга өретелгән кебек күренә. Күзләр башка төсләрне аермый. Ул 1 ел Амурның мәхәббәтенә кыенып яшәде. 19 яше тулган көнне егете аңа өйләнешергә тәкъдим ясады. Гөлсәхрә аңа авылга кайтып әти-әнисе, абыйлары белән киңәшмичә генә ризалык бирә алмавын әйткәч, әлбәттә, ата-ана рөхсәтеннән башка тормыш кырып җибәреп булмый. Якты күлгә бергә кайтырбыз, абыйларың белән дә барып танышырмын дип ризалык бирде. Әле яңа укып кына бетердем ич. Ательеда да эшли генә башладым. Кияүгә чыгуыма риза булырлар микән? Минем беләсең, Амур, яңа модельләр уйлап табучы дизайнер буласым килә. Амур кызга карап елмаеп куйды. Булырсың, сөеклем, булырсың. Мин ателье директоры. Синең дизайнер буласы көннәрең алда әле. Амурны туганнары белән таныштыру планын кырып йөргәндә, Финат абыйсы гаиләсенә заводтан 3 бүлмәле фатир бирелде. Яңа йортка Коръән мәҗлесенә авылдан якын туганнар чакырылды. Әти-әнисен поезддан каршы алырга Гөлсәхрә Амур белән барды. Шәһәргә итен, майын, сөтен, балын, каз мамыгы мендәрен, сырган юрганын төенчекләргә тыйнап алып килү авыл кешесенең канына сеңгән. Амурның машинасы багажнигына күчтәнәч бүләкләр шыплап тутырылды. Юлда кайтканда әнисе Гөлсәхрәнең колагына иелеп машина хуҗасының кем булуы белән кызыксынды. Яшьлектә телнең йөгәне булмый шул, авызыннан «кияүгез булачак» дигән сүзе шуды да чыгып китте. Кисәк ишеткән сүздән әнисенең йөзендә кызыл таплар йөгереште. Кызының күзенә карап, «Син каты күңеллерәк шул балам» дип әйтеп куйды. Килеп җитмәс борын әнине хафага салдым дип Гөлсәхрә юл буе үз-үзен тиргәп кайтты. Абыйлары кунакларны 3 катлы йортның 2нче поезды алдында каршы алдылар. Алар әти-әниләре белән исәнлек саулык сорашып күрешкән арада Гөлсәхрә белән Амур багажниктагы күчтәнәчләрне ташыды. «Улым, йортыгыз бик күркәм. Исән-имин яшәргә язсын. Рифнурның да үз йорты булды.
Ике гаилә бик матур яшәдегез, рәхмәт. Аллага шөкер, икегезнең дә үз куышыгыз бар хәзер. Безнең өчен шушыннан да олы сөенеч юк, балалар, диде әтиләре. Рәхмәт, рәхмәт, балалар. Сезнең өчен күңел тыныч хәзер, дип иренең сүзен әниләре дә куәтләде. Яңа йортка иң беренче Коръән укып, дога кылдырулары бик яхшы фал. Дус ишләрен җыеп, аракы туе ясамаганнар ич. Рәхмәттән башка сүз юк. Әйдәгез, Аллага тапшырып, башлыйк, диде мулла. Мәҗлестән соң Гөлсәхрә әти-әнисен, туганнарын Амур белән таныштырды. Кызларына караганда яшенең олырак булуын күңел түренә салып куйдылар. Амур сүзен ничек башларга белмичәрәк торды. Мин Гөлсәхрәне беренче күргән көннән яраттым. Әгәр сез риза булсагыз, мин аңа өйләнер идем. Дөрес, минем әлегә мондый зур фатирым юк. 10 квадрат метрлы тулай торакта яшим. Өйләнгәч фатир бирелер дип көтәм, ширатым җитеп килә. Тагын нәрсә әйтим? Әти-әниң исән саулармы? 100 чакрым ераклыктагы авылда яшиләр. Барысы да бер тын сулыш алмыйча торган кебек булды. Гөлсәхрә бик яшь инде, аның каравы синең яшең олырак. Бергә-бергә яшәргә, дөнья көтәргә өйрәнерсез дип ышанабыз. Никахка каршы килергә ярамый. Бәхетле гомер юлы узарга насип булсын, диде Нәҗип. Мин дә әтиең сүзенә кушылам, кызым. Финат белән Рифнур никах туйны кайда үткәрергә җыенуы белән кызыксындылар. Никах мәҗлесе кыз ягында укыла. Май бәйрәменә үзебезгә кайтырсыз, барыгыз бергә җыйналып. Кыда белән кыдагыйны да алып кайтырсыз, дигән сүзен Нәҗип булачак кияүенә карап әйтте. Санаулы көн тиз узды. Иртәгә май бәйрәме дигән көнне барысы бергә Якты күлгә никах мәҗлесенә кайттылар. Никахны Әхсәннең бабайсы Гаделша мулла укыды. Кичкә авылдагы барлык туган тумача чакырылды. Гөлсәхрәнең дуслары Җәүһәр, Вәлия, Әхсән дә килде. Барысы да яшь парга үзләренең изге теләкләрен җиткерделәр. Гөлсәхрә кунаклар алдында күз карашын Әхсән белән очрашудан саклады. Ул утырган якка карамаска тырышты. Ничектер аның керсез, саф мәхәббәтенә, мәхәббәте белән җавап бирә алмаганына үзен гаепле кеше кебек хис итте. Мәҗлестән соң барысы бергә яшел яр тау итәгенә кичке уенга чыктылар. Ничек матур итеп бииләр, диде Амур. Син бии белмисеңме әллә, дип сорады Гөлсәхрә. Ә син? Авыл кызы бит, мин бии дә белмәскә, дип Амурны кулыннан тотып түгәрәк уртасына алып керде һәм күбәләк кебек очынып биеп китте. Гөлсәхрәгә Вәлия белән Җәүһәр дә кушылды. Аларның берсеннән берсе матур хәрәкәтләр ясап биюләренә Амур сыкланып карап торды. Аяклары арыганчы, күңел булганчы, йөрәгендәге ярсуы басылганчы биеде Гөлсәхрә. Биегән арада Җәүһәр белән Вәлия Амурга карата туган уй фикерләрен дә җиткерделәр. Бик шәп егет ләктергәнсең. Тик мондый шибәр ирне яныңда тоту өчен бик оста балыкчы булырга кирәктер. Кармагыңны нык тот, дигән сүзләреннән кычкырып көлеп җибәрде. Шибәр егетләргә кызлар күзе тиз төшә. Гөлсәхрә бу сүзне бер тапкыр Сәгыйдәдән ишетте инде. Амуры 1 ел буе аның күзенә генә карап торды. Бер кызга да күзе төшмәде әле, дип үз-үзен ышандырды. Яшел яр тавыннан кайтканда, туй кебек булды бу, диде Амур. Синең әти-әнingә ошадымы соң? Туй сезнең авылдагы йортта булачакмы, дип Гөлсәхрә никахлы иренең култыгыннан алды. Туй үткәрү ир кешенең бурычы икәнен әйтте Амур. Авылдан килешли ук Амур аны үзенең 10 квадрат метрлы бүлмәсенә алып кайтты. Гөлсәхрәне мондагы чисталык, тәртип шак каттырды. Ялгыз ир егет яши торган бүлмә дип әйтмәссең. Бүлмәң бик матур икән. Бүлмәбез, сөеклем. Әйе, сөеклем, беренче йортыбыз. Безгә әлегә шушы кечкенә генә ояда җитә. Амурга аның бу сүзе бик ошады. Гөлсәхрәне кулыннан тотып кочагына алды. Ике кулы белән күкрәгенә кысып торды һәм назларына күмде. Яңа тормыш башланды. Икесе дә иртән торып эшкә китә. Гөлсәхрә ательеда остазы Зоя Николаевна өйрәткәнчә тышкы өс киемнәре тегә. Хатын-кызлар кышкы язгы пальтоларга заказ биргәндә, аларга үзенең тәкъдим киңәшләре белән уртаклаша. Киемнең стиле кешенең гәүдәсенә һәм яшенә карап сайлана. Яка фасонын булайрак итсәк, бу стиль сезне яшәртеп җибәрәчәк, яки тагын да матуррак булачаксыз кебек сүзләр әйтүдән тартынып тормый. Ул клиентлары белән йомшак һәм ипле итеп сөйләшә, аларга ярарга тырыша. Амур да тегүчеләргә клиентлар белән бәхәсләшмәскә куша. Ул заказчик акчасын түли, дип аңлата. Гөлсәхрә эштән күп көнне Амурдан иртәрәк кайта. Иренең
Безнең 10 квадрат метрлы зур йортыбызга нинди тәмле ризык исе таралган. Сиңа тегүче түгел, ресторанда эшлисе иде матурым дип кайтып керүен ярата. Пешергән ризыкны яратып ашавы, матур итеп рәхмәт әйтүе, хатыны күңелен 7 кат күкләргә күтәрә. Гөлсәхрәгә 20 яшь тулган көннәрдә дөньяга беренче уллары Тимер Булат аваз салды. Хатын кызның күңел күге бәхеттән ташыган көн. Тудыру бүлегеннән каршы алырга Амур белән бергә 2 абыйсы, туган апалары килде. Ак биләүгә биләгән Тимер Булатны башта Финат абыйларына алып кайттылар. Гайша апасы түр якка зур табын әзерләгән. Кич белән туган апасы Гөлсәхрәгә сабыйны юындыру тәртибен өйрәтте. Финат абыйсы сеңлесенә бер атна булса да үзләрендә яшәп торырга киңәш итте. Амур да каршы килмәде. Тулай торакта дөрестән дә бала үстерү авыр булачагын үзләре дә беләләр. Бер атна тулгач, Гөлсәхрәне Амур килеп алды. Бүлмәнең бер пишмагын чаршау белән әйләндереп алып, бала караваты урнаштырдылар. Кечкенә ояда кечкенә сабыйга да урын табылды. Гөлсәхрә баласына ишек җиле дә тидермичә үстерде. Тимер Булатны көн сайын чаршау эшенә алып кирип юындырды. Туган апаларының баланы көн сайын юындырсаң, тизрәк үсә дигән сүзләре колагына кирип калган иде. Тимер Булат таза, матур булып көн үсәсен төн үсте. Аңа 3 яшь тулган көнне аларга 3 бүлмәле фатир бирелде. Икенче уллары Илдарханны яңа йортларына алып кайттылар. Авылдан әти-әнисе килде, ишектән керә-керешли үк: "Яңа фатирыгыз булды, 2 улыгыз туды, икегезнең дә яраткан эшегез бар" дип кызлары бәхетенә куанычларын җиткерделәр. Әбисе белән бабайсы 2 оныгының да баш астына үз куллары белән бисмилла итеп каз мамыгыннан ясалган мендәр салып куйдылар. Суыткычларын авыл күчтәнәче белән тутырдылар. Амурның җылы канаты астында Гөлсәхрәнең 5 ел гомере сизелми дә үтеп китте. Уллары Тимер Булат белән Илдарханны балалар бакчасына урнаштыргач, ательега эшкә чыкты. Зоя Николаевна аны сагынып каршы алды. "Сине танырлык түгел. 18 яшьлек чагыңда син әкиятләрдә сурәтләнә торган гүзәл кыз идең, ә хәзер улларың синнән матурлык алихәсе, затлы хатын-кыз ясаганнар. Сез бик матур пар. Амур үзе дә шуны аңлый белсә, гомерегез бәхетле узар." Остазы Гөлсәхрәне яңа заказлар белән таныштырды. Булары шәһәрнең VIP хатыннарыннан килгән заказлар. Модельләрен карап чык әле, башыңда яңа идеяләрең тумасмы? Декрет ялыннан соң ательега чыккач, Гөлсәхрәнең икенче сулышы ачылды. Кешене иң тиз туйдыра торган эш ялларның озакка сузылуы икән. Иң рәхәт ял яраткан эшең, иң авыры эшсез утыру икәнен аңлады Гөлсәхрә. Беренче көннән баш аягы белән яраткан эшенә кереште. Заказларның күп булуы ательеның дәрәҗәсе югары дигәнне аңлата. Узган ел Амур директор урынбасары итеп билгеләнгәч, яңа модельләр өйрәнү өчен чит илләргә йөри башлады. Гөлсәхрә иренең заман белән бергә атлавына горурланды. Ательеда кертелгән һәр яңалыкта аның да өлеше бар. Гөлсәхрә өчен бу дөньяда Амурдан да әйбәтрәк ир юктыр кебек тоелды. Аңа ярдәм итү өчен көннән-көн яхшырак эшләргә омтылды. Яңа модельләр уйлап тапты. Һәр киемне клиентка килешле итеп текте. Шын күңелеңнән тырышып эшләсәң, теккән киемең клиент теләгәнчә барып чыгасына Гөлсәхрә үз тәҗрибәсендә инанды. Кисәк кенә Амурны алыштырып куйган кебек булды. Көн сайын кайта да Гөлсәхрәдән гаип эзләп бәйләнә башлый. Имеш алар мастер егет белән бер-берсенә озак итеп карап торганнар, елмаеп исәнләшәләр икән. Иренең бу сүзләрен уенга гына бурып җибәрергә теләде, тик Амур аңа тагын да ямьсезрәк сүзләр әйтте. "Син үзеңне кем дип беләсең соң? Амур Гаянович хатыны булганың өчен генә сырпаланалар синең янда. VIP хатыннарына яңа модельләр сайлый имеш. Алар каршында авторитет яулый. Камының танылган модельер дизайнеры булырга тели. Минем хатын булганга күрә генә әллә кем итеп карыйлар сиңа." Гөлсәхрә түзмәде, сабырлыкның да чиге бар. "Нәрсә, мин начар тегүчем әллә? Мәктәп яшемнән тегү тегеп, бөтен авылны киендердем." "Эй, авыл хатыны, менә шул, син барыбер шул авыл дәрәҗәңнән күтәрелә алмыйсың." Аның бу сүзеннән Гөлсәхрә өстәлгә башын салып, гәрлегеннән кычкырып елап җибәрде. Амурның үзенең ялгыш әйткәнен аңлап, яратып кочагына алуын көтте. Тик ул аны җилкәсеннән авырттырып тотып, балалар бүлмәсенә этеп кертеп җибәрде. Күңел авыруының иң яманы сызлану, сыкрану түгел икән, аның кешелеген кимсетү.
Яраткан иренең аны сүз белән, караш белән, игътибарсызлык белән түбәнсетүенә кимсенеп җаны сызлады. Ире алдында үз-үзен яклый алмавыннан туган кимсетелүдән дә авыр бер ни юктыр. Ичмасам берәр гаибе булса, акланыр, гафу үтенер иде. Амурга булган шиксез мәхәббәт белән тулышкан күңел наз, ярату, иркә сүз көтте. Әмма ир аның назларына җавап бирмәде. Үзен йортта чит кеше кебек тота башлады. Ир белән хатын күңелен тоташтыручы мәхәббәт күперенең сиртмәләре көннән-көн катырак шыгырдады. Гөлсәхрәнең нәфис җанына моны күтәрү авыр, бик авыр. Озак вакыт тышка чыгармый торсаң, кеше күңелендә наз үлә дип дөрес әйтәләр. Аның да телендә Амурга әйтелә торган иркә сүзләре онытыла башлады. Ни өчен кимсетә ул аны? Бары тик авыл кызы булганы өчен генәме? Әллә башка сәбәбе дә бармы? Ул эшкә чыккан көнне Зоя Николаевна да Амур икегезнең пар килгән икәнегезне аңлап яшәсә, бәхетле булыр идегез дип әйтеп куйды. Ни өчен алай дип әйткән булды икән? Гөлсәхрәнең мәхәббәттән балкыган күзләренең көннән-көн нуры сүнә барды. Амурын югалтудан куркып күңеле төпсез диңгезгә әйләнде. Аның төпкелендә ниләр барлыгын ул үзе дә аңлап бетерми. Уйларының очына да чыга алмый. Җаны тынгысызлыгы аркасында үз тәнен үзе кыйный. Мондый аңлаешсыз тормыш тагын күпме дәвам итәр? Күңел китеген төзәтү өчен вакыт кирәген белә, ә Амурны күпме көтәргә? Гөлсәхрә эштән кайтышлый балаларын бакчадан алды да дусты Сәгыйдә янына керде. Ул аларның килүенә куануыннан күтәреп кенә алмады. Шунда ук чәй янына чакырды. Дустының ачык йөзе, аңа илтифат күрсәтүе күңелен нечкәртеп җибәрдеме, ачылды да китте. Йөрәгемнән кан саркыган кебек, диде үзгәләнеп. Сәгыйдә аны тыңлап бетергәч, уйланып Гөлсәхрәнең күзенә карап торды. Мине тынычландыра торган бер сүз әйт. Сине ялганлап тынычландырырга телем бармый. Гынахлы булсам булырмын, әйтмичә дә кала алмыйм. Синең Амурың елдан артык безнең йортта яшәүче ялгыз хатын Флорида янына килеп йөри. Гөлсәхрә мондый сүзне кабул итә алмады. Амур җитәкче кеше, аның кемгә йомышы төшмәс. Өендә үзеннән 10 яшькә яшьрәк хатыны көтеп торганын белеп, сөяркә тотмас ичинде, дип үзе сорау бирде. Эчке тавышыңнан тыңла, ул сиңа нәрсә кирәген әйтер. Мондый чакта кеше сүзен тыңларга ярамый, чөнки тормыш синеке. Бәлки мин ялгышамдыр, диде Сәгыйдә. Флорида янына килеп йөри дигән сүзе дөрес булса, ике улы белән Гөлсәхрә нишләргә тиеш? Хыянәтнең зурысы кечесе юк. Бәләкәй генә дигәне дә барыбер йөрәктән ярасыз узмый. Чөнки ул яраткан кешеңә булган ышанычны югалта. Ышанычсыз нинди дуслык, мәхәббәт инде ул. Авырудан гына түгел, үз хылкыңдагы әшәке чирдән дә дәваланырга кирәк. Кешенең рухы гарипләнсә, аны тиз генә төзәтермен димә. Амурның рухы көннән-көн гарипләнә бара. Иләнешкән көннән мактап ашаган ризыкларыннан да гаип таба. Гөлсәхрә өйгә кайту белән тәрәзә форточкасын ачып җибәрде. Йортка язгы саф һава бөркелеп керде. Тимербулат белән Илдархан инде зурлар. Олысы быел мәктәпкә укырга керә. Амур юләр түгел, мондый матур улларын калдырып кая китсен дип үз-үзен тынычландырырга теләде. Ире кайтышына очпочмак пешерде. Уллары белән тамак ялгап алдылар да әтиләре кайтуын көтеп утырдылар. Сәгать теле 9-га якынлаша башлагач, Гөлсәхрә очпочмакны төреп куйган тастымалны ачты. Әйдәгез, матурларым, җылы килеш ашык, диде балаларына. Шул вакыт ишектә кыңгырау чыңлады. Гөлсәхрә Амур шаяры ахрысы дип ачып җибәрсә, каршында туган апалары Гайшә белән Нурия басып тора. Иртәгә ял көне, эшкә барасы юк дип сезгә кич утырырга килдек, диделәр. Мактап йөрисез дип каршы алды. Амур әле һаманда кайтмадымы? Кая йөри икән бу вакытта? Гаиләсе янында булмыйча. Туган апалары өстәл янына утыргач, аңа бер-бер артлы сорау яудырдылар. Гөлсәхрә җилкәсен сикертеп куйды. Нәрсә дип җавап бирергә тиз генә баш эшләми торды. Тормышыгыз тәртиптер бит, сеңлем, борчулы күренәсең дип әйтүе булды. Гөлсәхрәнең күзеннән яшь тамчылары тәгәри дә башлады. Ул Амурның соңгы вакытта гаиләсенә карата суынуы турында сөйләп күрсәткәч, нинди киңәш бирәсез, туган апаларым, сезнең тормыш тәҗрибәгез зур, диде. Тормышны кеше киңәшенә таянып кырып булмый. Һәр кемнең үз мөмкинлеге бар. Бәлки син миннән көчлерәктер. Минем киңәш белән бутасаң, я ялгышырсың. Аннан соң гомер буе үкенерсең. Миңа үпкәләп яшәрсең, диде Гайшә.
Нурия дә килендәшенең сүзен хуплады. Тормышыңны алга таба дәвам итү өчен тынычлыкта калып, ныклап уйлануда кирәк сеңлем. Башың ыгы-зыгыдан тулышып кайнап торган вакытта дөрес карар кабул итмәскә мөмкин дип киңәш итте. Гөлсәхрә аларга Сәгыйдәнең Амур турында әйткән сүзендә җиткергәч, апаларының йөзе уйчанланып калды. Берсе дә тиз генә җавап бирергә ашыкмады. Ниһаять Гайша апасы: "Сәгыйдә белән ательедә бергә эшлисез. Аның сиңа бу сүзне нинди максат белән әйткәнен башта аңларга тырыш әле. Коллектив алдында сине кыен хәлдә калдырырга уйламыймы? Үзеңнән тормышыңнан көнләшү хисе белән генә әйтмәгәнме? Кеше сүзе белән генә иреңә карата нәтиҗә чыгарырга ярамый." Килендәшен тыңлагач Нурия: "Мәхәббәт горурлыкны кабул итми сеңлем. Киресенчә, язмыш әзерләгән һәр сынауны җиңеп чыгам дип яшәргә кирәк. Хатын-кыз хисне һәр вакыт горурлык белән алмаштырырга омтыла. Тик алай булмый. Гаиләңне саклап калам дип яшисең икән, иреңә булган мәхәббәтең, балаларына булган яратуы хакына хатын-кыз үзен корбан итәргә дә мәҗбүр була", диде. Гөлсәхрә аларның ихлас күңелдән якын итеп, яратып биргән эчкерсез киңәшләрен күңеле аша үткәреп тыңлады. "Сүз дә юк, кеше сүзе белән генә тормышымны җимерергә җыенмыйм. Амурның мине булдыксызга санап кимсетүе генә җанга тия. Беләсеңме сеңлем, яшәешнең гел матур бизәкләрдән генә үрелеп баруы әкияти тормыш булыр иде. Моңарчы Амурга нинди мөнәсәбәттә булдың, менә бүгенге кебек тәмле ризыкларыңны пешереп каршы алдың, шулай дәвам ит. Без дә абыең белән гел сөешеп кенә яшәмибез, төрле чагыбыз була", дип Гайша белән Нурия Гөлсәхрәне мактый-мактый эч пошмак ашады. Нурия мөһим фикер әйтергә җыенгандай башта күзен тутырып килендәше белән сеңлесенә, аннары Тимербулат белән Илдарханга карап алды. "Тормышта иң куркынычы яшьтән мүкләнеп үзен югалткан кеше. Зинһар дип әйтәм, Амурдан көнләшеп күңелеңне мүкләндерә күрмә. Синең кулыңда һөнәрең бар, үзең карап торырлык чибәр хатын-кыз, яшәргә дип туган нинди матур улларыгыз бар. Амурның эштән кәефсезләнеп кайтып әйткән сүзләрен күңелеңә якын алма." Гөлсәхрә үз алдына җиңел сулап куйды. Аның каршына ул яраткан Амур килеп басты. Әйе, апалары ничек дөрес әйтәләр. Ул башыннан иренә карата булган начар уйларын куып чыгарды. Нурия апасы аның күңел күгендә яралган уйларына кадәр укыган кебек: "Син бер вакытта да үзең хакында үз фикереңне кешегә әйтмә. Анысын безгә калдыр. Синең кичкенәдән тегү машинасы артында үскәнеңне дә, камыда оста тегүче дигән даның таралганын да ишетеп тә, күреп тә беләбез." Гайша апасы килендәшенең сүзен дөресләде. "Тормышта син үз эзләгәнеңне таптың. Камыга тегүче булырга укырга килдең, укыдың. Үз алдыңа куйган максатыңа ирештең, яраткан эшең, йөзләгән клиентың бар. Кулы тегү эшен белгән хатын-кыз бер кайчанда аш булмый, шунысын да исеңнән чыгарма." Гөлсәхрәнең күңеле яктырганнан яктыра барды. Нурия апасының: "Авылга кайткач, үземнең әни белән кич утырган вакытта Рифнурның да ашуны китергән чакларын әйткәләп куям да, баш мие, дөнья мәшәкате белән кайнап торган иреңнең юк-бар гаипләрен табып, миңа сөйләп утырма" дигән сүзеннән Гөлсәхрә көлеп җибәрде. "Миңа да кодагый сүзен әйтәсеңме, туган апа? Әйе, сеңлем, ир кеше хатынының гел аркасыннан гына сөеп тормый. Дөньяның көне күп. Тормышны алып барырга, балаларны үстерергә, эшләп тапкан акчаны җиткереп торырга кирәк." Алар өстәл янында гөр килеп утырганда бераз гына кызмайча Амур кайтып керде. Йөзе канәгать, күз карашы ачулы түгел. "Кунаклар бар икән" дип исәнләшеп өстәл янына, үз урынына килеп утырды. "Ателье директоры итеп билгеләнүем белән тәбрикли аласыз." Барысы да бер тын сүзсез торды. Гөлсәхрә иренең муеныннан кочаклап битеннән үпте. "Котлыйм, кадерлем. Безнең ательены Рәсәйдә генә түгел, чит илләрдә дә танытуыңны телим." Гайша белән Нурия дә Амурның кулын кысты.